Уважаемые отдыхающие, будьте бдительны, не оставляйте своих детей без присмотра. Жеге көннәр салкынча җиләс булуга да карамастан, кешеләр барыбер су буена тартыла. Казан су елгасында шәһәр кешеләре дә, туристлар да су кыена. Спасатели есть, они следят. Көн салкынча булса да, су җылы, яхшы. Без үзебез Казанга Мәскәүдән килдек. Монда су кыенырга тукталдык. Спасатели, они нормально работают. Коткаручылар эшли, алар суда да, елга буенда да йөриләр, кисәтү эшләре дә алып барыла. Коену сезоны башыннан кызганычка каршы сулыкларда 10 кешенең гомере өзелде. Шулар арасында кызганычка каршы 3 бала да бар. Республикада барлык пляжларда иминлек таләпләренә туры килмәде коткаручылар. Бүген хөкүмәт йортында планнан тыш җыелыш узды. Непонятно, не принятые меры. Балалар сәламәтләндерү лагерьларында, укыту учреждениеләрендә кисәтү, аңлату эшләре алып барылмау аңлашылмый. Барсы да йөзәргә өйрәндеме әллә? Әллә инде балалар батмый башладымы? Кызганычка алай түгел шул. Все плавать научились, что ли? Или дети у нас перестали тонуть? Кеше сутнар буенча баш инспектор иминлек таләпләрен үтәмәүче районнар исемлеген аты. Яшүсмерләр белән эшләү органнарда тәнкыйть утына тотылды. Узган атнада гына Югарыслан районында Ключище авылы янында 13 яшьлек кыз, Соба районы Мингәр авылында 18 яшьлек егет баткан. Су кыйны урыннары җиһазландырылмаган ди коткаручылар. Вместо того, чтобы приводить места массового отдыха в порядок, на них просто ставить табличку «Купаться запрещено». Пляжларны иминлек таләпләренә туры китерәсе урынга су кыйнырга ярамый дигән такта куялар да, бетте китте. Ә бит ул урыннарны тәртипкә китерергә кирәк. Кешеләр суга керәләр. Махсус җиһазландырылмаган урыннарда су кыйну да күңелсез хәлгә китерә. Кызганыч, үлүчләр арасында балык булмаганнар да бар. Ел башыннан бирле сулыкларда 17 кешенең гомере өзелгән. Узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда бу күрсәткеч 2 мәртәбә кимрәк. Республика буенча 50 пляж буенча декларация җибәрелде. Бүгенге көндә 34 пляж ачык. Ознакай, Бөгелмә, Менделеевск, Мөслим районнарында гына су объектларында кисәтү эшләре буенча план булдырылган. Калган районнар бу эшкә битараф комиссияга җыелучылар. Бүген катгый таләпләр куелды. Требую, чтобы все отмеченные недостатки районами были исправлены. Җыелышта әйтелгәнчә, тиздән көннәр җылытачак, шуңа күрә хәтта су кыйнырга рөхсәт ителмәгән урыннарда да коткаручылар кизү торырга тиеш. Йөзә белү ул теләсә кая су кыйнырга ярый дигән сүз түгел, төп таләпләрне үтәргә кирәк. Иң беренче чиратта рөхсәт ителгән урыннарда һәм кеше булган җирләрдә генә су кыйнырга рөхсәт ителә. Үзеңнең сәламәтлек белән бер рәттән тирә-юньдәгеләргә, бигрәк тә бала чагаларга игътибарлы булырга кирәк. Кыскасы, су буена төшкәндә сакланганны саклармын дигән гыйбарәне һәр вакыт истә тоту мәслихәт. Илдар Сафиевич Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.